Кырымдагы татарлар үзләренең хукукларын сәяси юл белән генә түгел, мәгълүмат юлы белән, хукук юлы белән дә якларга мөмкин дип уйлыйм мин. Бу эштә мәгълүмат чаралары, китаплар, газеталар, журналлар, телевидение зур эш эшли ала. Халык белергә тиеш, дөнья халыклары белергә тиеш, Россия белергә тиеш Кырым татарларының тарихын, хәзерге конструктив эшләрне, халыкның мәнфәгатьләрен белергә тиеш. Мәгълүматта бигрәк тә мин былтыр карай башлаган АТР телеканалында Кырым татарларының жаны, аларның авазлары, мәнфәгатьләре күренә иде. Һәм хәзердә күренә ул, интернет аша карап була, бәлки кабель аша карап буладыр. Шуңа күрә телевидение, Татарстан телевидениесе да, Кырым татарларының телевидениесе да тормышны корырга ярдәм итәргә тиеш. Мин мәдәни үсешне, мәгърифәт үсешен, халык тормышын телевидение аша күрсәтергә кирәк дип уйлыйм. Ләкин Кырым татарларының үзләренең АТР каналы, Ленар Әфәнде Ислаевның хезмәтләре ярдәмендә эшләнгән телетапшырулар, алар зур эш башкарды иде. Ул сакланырга тиеш. Һәм мин Кырым татарларының лидерларының шундый сәясәт аркасында читтә йөрергә мәҗбүр булуы турында гына түгел, халыкның тупланып үз яшәгән урынында үз тормышын корырга кирәк дип табам. Һәм бу эштә телевидение булырга тиеш. Аңлашыла, Кырымдагы җирле хакимият белән дә һәм башка төбәкләр белән дә ниндидер мәсьәләләрдә проблемалар бардыр. Ләкин тормышның үзен, Кырым татарларының тарихын, мәдәниятен һәм бүгенге гади халык тормышын телевидение күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә мин көтеп алачакмын АТР каналын. Ул эшләсен, ул ябылмасын һәм халыкка ярдәм итсен, һәм халыкка дәүләт эшләрен җайларга ярдәм итсен иде. Һәм көтеп торам Кырым татарларының яшь буын җитәкчеләре, җәмәгатьчелек вәкилләре, хукук юлы белән төрле тарафлар белән сөйләшергә сәләтле, конструктив кешеләре тизрәк үсеп чыксын иде. Без сәясәт аркасында милләтебезне курбан итәргә тиеш түгел, хәзерге заман технологияләре безнең татарга бигрәк тә интернет һәм телевидение тупланырга ярдәм итә. Шуңа күрә АТР каналы безнең милли үсеш әсбабы булсын иде һәм ул яшәсен иде.